Flora Akram'ın edebiyat bilimi ülkesinde işlegen, neticeli işlegen en zor valimlerimizin birisi idi. Ozat abi Ahmedullin bilen birgeler, onlar edebiyat teorisi boyunca studentlarımız için derslik hazırlağı yönelişinde ilk çalışıp bulsun deyip işlediler. Çünkü edebiyat teorisini tutar, edebiyatı bulaşak studentlarına Rusça yazılgan, Rus edebiyatı negizinde işlengen derslikler boyunca okuta idik. Ramında ol şu işini başlap ciğerişlerinin birisi. Şurada gel, ne şu edebiyat ülkesinde bir yaratып işledi. Altın bağına iyiydi. Айдар Светлана Ханиповна болам. Шулай Флора Акрамның тігігейдағы коллегасы, декан ярдәмчесе булып эшләдем. Сез сорау бирү белән искә килде. Менә тігігейдән безнең һәрберебезне, ул бит инде үзе оештырды бу тігігейне, һәрберебезне сайлап, чүпләп, җыйды бит әйме кызлар. Һәм шундый күп әйбергә безне өйрәтте. Әле без күптән түгел генә вузны бетергән яшьләр әле теге тормышка беренче адымнарыбызны гына атлыйбыз. Флора Акрамны безне шундый күп әйберләр төрле яктан кеше белән ничек мөнәсәбәттә булырга, студентлар белән ничек сөйләшергә, дәресне ничек бирергә, ничек киенергә, үзебезне ничек тотарга, без барысында ул әйтеп күрсәтмәсә дә, без аның үзенең тотышыннан аңа карап, аңа өйрәнергә, аңа карарга, аңа ошарга тырышып, шулай яшәдек. Әлбәттә, больницадан чыгып калган иде, шактый ябыккан иде, тиз генә аралашып алдык, ләкин бер кайчан да хәлем начар булмады. Әйдә, хәлем бар да иде, башка китеп барган иде. Урын җәннәттә булсын.